Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн газиз милләттәшләр. Бүген чәршәмбе иртәсендә сезнең игътибарга уйнагыз гармуннар тапшыруның яңа чыгарылышын карарга тәкъдим итәбез. Татарстан. Хайырлы көн газиз милләттәшләр. Без бүген Баулы районында. Исәннәрмесез, Исәнмесез. Хайырлы көн, исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар. Талантларга бай булган Баулы җирлегендә сезне күрүебезгә бик шатбыз. Рәхим итегез. Һәм менә Баулыда пешкән бавырсаклардан авыз итегез әле. Ой, рәхмәт бик зур. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмлеме? Тәмле. Рәхмәт. Hörmətli televizor qarawçılar, hozirgi vaqtda biz bik tə үзенчәлекле урында. Безнең янәшәбездән Баулы районы башлыгы Ильяс Исмәгыйль улы Гызаиров һәм аның көчле фикердәшләре. Исәннәрмесез, саулармысыз? Исәнмесез. Ильяс Исмәгыйлович, менә безнең тамашачыларга әйтегез әле, менә Баулы районы нәрсәдән дан тота? Бердән Баулы районы ул кешеләр белән дан. Безнең бик көчле якташларыбыз, Ган Сайфуллин, Вир Нургалиевич, Усманов инде, безнең нефть белән көчле, сельскохозяйство белән көчле, иң беренче инде кешеләр. Баулда бик яхшы, бик тырыш, бүгін дә бөтен системада Хазиев Суфа Махасимович, иң зур хуҗалыкның руководителе, КФХ Хазиев дигән хуҗалыгы предприниматель Ягудин Ильяс Акрамович, ветеран газовой промышленности и советник о
Транзит, Хабипов Равиль Нуриманович, Айдарынбек Жгафуров, биотехнологический комбинат, яңа компания, яңа предприятие как раз бу елны эшен нитеп, җиткереп эшләп баралар матур гына. Һәм алар барысы да гармун, баян һәм шушы безнең инде иң кадерле музыка уен коралларына гашык кешеләр, шулай бит. Алар. Үзегез янына шундый көчле команда туплагансыз. Бу бәләкәй генә өлеше генә. Ну, алар действительно теге профессионал артистлар булмаса да, но аларсыз бер мероприятие үтми. Һәм шушы урында идегез әле бик тә урынлы булыр. Менә шушы мәҗлесебезне дип әйтгәндә, шушы тапшыруыбызны гармун тавышлары белән башласак. Сез килешәсезме? Яхшы. Сәхнәдә, яңа калса. Урындагыз сәхнәдә булырга тиеш. Былай булгалады инде ул. Ильяс Исмаилович, сез үзегез менә шәхсән баян уйныйсызмы, гармунда уйныйсызмы? Уйный белмим, но бик не яратам, тыңнарга яратам, бәләк чагында минем әни уйный. Әни бәләк чагыннан ук, ул Елабужский педколледжны бетергән, 50 ел культурада эшләгән, менә ул шул вакытта иде баян бар, ул минем кызлар белән, ныклары белән инде уйнап күрсәтә, ниләрен, сухларын тикшерә. Бәләк чагында минем сухны тикшереп карады да, музыкальный школа биргәнче, юк ти синең аю белән бик теге дус түгел, шунарга мине төшереп калдырдылар, нидән? Бул список. Ну, яратам, һаман да өметләнәм инде уйнап итәргә дип, может, абзыйлар мине өйрәтерләр, бер ничә кигә. Кем өйрәтә, кем алына? Да не вопрос, конечно, барыбызда өйрәтәбез. Желание самое главное булса. Иң дөресе шулай. Менә беләм, сездә шулай Ильяс абый бик шәп баян бар, әйме? Менә шул баянда сез өйрәтсәгез Ильяс Исмаиловичны, бик тиз өйрәнеп китер ул аны. Ну, инде сездә юк. Тем более алар үзләре подарили же миңа аны. Шулаймы? Бүләк иттеләр, да. Менә бит. Әйдәгез әле, менә аны да безнең тамашачыларыбызга күрсәтик әле. Ильяс Исмаилович, мен менә беләм, сез бик әйбәт булышасыз менә культура ягыннан. Менә мин беләм, бу ел әллә 6-мы, әллә 8-мы гармуннарын бүләк иттегез балаларга. Ну, дөрес, вообще район мәсьәләсендә ел сайын үткән ел менә 2 мәдәният йортын ремонтладык, полностью республикадан бирделәр, үзебездә бюджеттан софинансировать итеп. Шунда ук менә Ленар Соединяевич, заместитель министра культуры белән бергә бер уй килде дә проект мәсьәләсендә Баулда ясадык. Рәхмәт Министерство культурага, Ирада Хафизяновага, алар бирделәр 6 тальянка бирделәр. Без чакырдык. Ну, Баулы җигетен инде улап бара, факультативный кружок алып бара, яшь җегетләр җыйды да, и алар даже менә бу елны Чаллыда, Яршаллыда гран-при урын алдылар. Конкурста. Вот шул эшне тагын дәвам итәргә дип өметләнәбез. Менә яшьләрне шул тальянкага, гармунга, баянга өйрәтеп, аларны татар милләт культурасына сеңдергә инде, калдырырга, күрсәтергә аларга,
Вот шулай үмитләнәбез. Demek davamçılar var inде. Бар. Аллага шөкер, нәмәс. Һәрбер кеше белән эшләсәң, алар бөтенсе дә һәрбер кешенең, наверное, ичендә күңелдә бар инде өйрәнергә, вот тем более менә профессионал кешеләр булгач, и культурада да аны күргәнсездер инде, культурада да теге итальянчы ниләр ансамбле бар, отдельно менә һәрбер авылда бер талантлы кеше бар, шул авылларда да теге безнең мәдәният йортлар буш тормасын. Кич белән яшьләр клубка килеп, факультативный менә кружокларда уроклар алып өйрәнергә, вот шулай гына без сакларга сможем дип сакларга ул мине. Абыйлар, не әйтегезче, гармун сезнең өчен ул нәрсә? Гармон не нәрсә ул, кешенең душасы, наверное. Нинди генә настроение булмаса да, гармонны кулыңа алып уйнасаң, ул совсем бүтәнчә була бит инде. Настроениелар начарак булса инде, моңсурак җырларны, көйләрне уйнаган буласың. Әйбәтрәк булса, бүтән көйләр уйлыйсың инде. В любом случае, гармонны алып уйнасаң, күңелләр бүтән була. Яхшырып китә. Гармон ул һәрбер малайның, һәрбер егетнең, һәрбер иратның хыялы. Гармон уйнамаган егет ул инде үзен кимсенү, өйрәнелмәгән тагын бер кимсенү итеп хис итә. Гармон ул тормышта настроение күтәрә торган бер җисем булып тора. Уйнагыз гармоннар безнең өчен ул инде теге янып торган йолдыз тапшыруы. Мин үземне гармонсыз күз алдына китерә алмыйм. Бик яшьтән уйныйм, ömür boyu уйныйбыз. Баян турында әйтергә мөмкин. Ул бит нервлар азрак какшаган моментта да алып 15 минут уйнасаң, яшәсе килеп китә. Шуңа күрә гармон инструмент, бик яхшы инструмент, күңелне күтәрә торган, дусларны якынайта торган, мотор итеп ял итә торган инструментларның берсе. Иң беренче гармон минем өчен хәтерләтә Сабантуй башланганда. Менә Сабантуй алды, инде гармон тотып чыгып китәдер без. Егетләр кочаклашып, Сабантуйда бергә рәхәтләнеп, авылны иңләп, җырлап барадыр ул көйләр. Менә шундагы настрой дип әйтәмме, шундагы менә күңел күтәренкелеге менә мине шуңарга тәрә. Менә гармонны тоту белән күңел күтәренкелеге башлана. И дәррәү халык җыелгач инде ул ниндидер үзенең особенный күңел күтәренкелеге була. Менә шул моментлар искә төшә инде. balası kanat bilen doğa havalarga menep Туган авылым кебек менә бөтен күреп торасыз, истәлекле музей кебек, артта менә баяннар, гармоннар, безнең теге якташларның ниләре үзләрем дә китерә кеше. Бу инде чынлап та музей кебек. Шунарга без бүгенге передачаны монда үткәрәбез. Hoşlaşmışa yaşlığım, aşı benim işegen, oturup mı
кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас, саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас, ки җитмичә сутылмас, саллар тукталып тормас, җил еракка озатыр, мине кемнәр юатыр, саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас, саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас. Басып үтәм ярларга, карыйм аккан суларга, яшьлегемә ни булды, саллар белән югалды. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас, саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас, сайрар кошлары кебек, кирәйләнеп кайтмас. Исәнмесез, саумсыз. Исәннәрмесез, рәхим итегез безнең музеебызга. Менә бит сез Фәнис абыйның туган авылында урнашкан аның музеена килдегез. Рәхмәт сезгә килүегезгә. Әйдәгез, рәхим итегез. Әйдәгез. Уникаль музей, чөнки Фәнис абый исән чагында 2010 елның 28 августында ачылды безнең музей. Безнең музей ни өчен уникаль? Чөнки менә безнең һәрбер экспонат, фотолармы ул, китаплармы, үй җиһазлармы барысы да Фәнис абыйның һәм аның тормыш иптәшенең кул җылысын саклап торалар. Һәм менә Фәнис абый безнең тормышы һәр мусульман кешесенә ул үрнәк. Чөнки шул чаклы рухи көчле кеше безнең татар халкы арасында алар бит санаулы гына. Менә шуның берсе безнең Фәнис Яруллин. Менә бу шкафта безнең Фәнис абый үз куллары белән бүләк иткән китаплары. Менә монда сез күрәсез Фәнис абыйның иң беренче иҗат иткән китабы. 64 елны иң беренче китабы чыга Фәнис абыйның. Уйлап карагыз әле, нинди исеме? Мин тормышка гашыйк. Шушындый хәлдә җигет менә шушылай итеп үзенең китабына исем бирә. Менә без сау сәламәт кешеләр, без мактана алабызмы әле? Без Сырдарья, Амударья елгаларын күрдек дип, Ленаны, Енисейны күрдек дип. Мактана алмыйбыз, ә менә Фәнис абый аларның барысында күргән. Һәм инде аның шундый хатирәсе бар. Ул булай дип яза. Күп елгалар күрдем, күп диңгезләр күрдем, ләкин Ык елгасыннан да рәхәте юк. Шулай бик үзенең туган ягын, туган илен яраткан безнең шәхесебез. Бу бүлмәдә Нурсия апа, Фәнис абый йокы бүлмәсе. Чөнки бу бит музей йорты. Бу иң элек шушылай итеп төзелгән. Фәнис абый авылга кайткач шушында яшәү шартлары тудырылган. Менә кунак бүлмәсендә булдык. Бу инде йокы бүлмәсе, аш әзерләү бүлмәсе, җыуыну бүлмәсе барысы да каралган. Һәм менә монда сезне каршы ала Фәнис абыйның менә караваты янында менә шундый келәм. Бу келәмдә кулҗаулыклар. Бу шул кызлар, Фәнис абыйның иҗатын сөюче кызлар бүләк иткән. Музей менә гөлләр кебек, сез бит инде күрдегез. Бу әлбәттә безнең җитәкчеләр ярдәм итмәсәләр, булай була алмас иде. Тагын нәрсәне әйтәсем килә.
2001 елны Фәнис абый Татарстанның халык шагыйре дигән исемгә лаек була. Һәм менә бүгенге көнгә кадәр ул үзенең шын татар халкының шагыйре дигәнне раслый. Менә китапханәләр шундый бәйге оештырганнар. 2020 елны чыккан китапның китапханаларга тапшыргач, иң популяр автор китапның кем? Фәнис абый беренче дипломга лаек була. Менә бит хәзерге көндә дә Фәнис абыйны халкыбыз безнең бик нык ярата һәм бик нык аның китапларын укыйлар. Баулы районына сәяхәтебезне һәм андагы үзешчән гармунчылар белән таныштыруны киләсе атнада дәвам итәрбез. Бүгенгә шулар иде, исән-имин булыгыз.